Шимбе ертесін йоклап уздырмыйбыз, дуслар. Ярминкәләргә рәхим итегез. Гадәттәгечә ел сайын безнең бу вакытта авыл хуҗалыгы ярминкәләре гөрли. Карагыз әле сез. Нинди матур алмалар. Үсентеләр. Даже җиләкләре дә пешеп утыра. Так, дальше киттек. Алга таба бәрәңгесе. Субханалла. Bu fermerlarning bərəngələri də unğan, kəbistələri də. İsəmisiz? Hatta quruşları da var. Sarımsaqның kilosu 200 so'm. Soğanların көргізәлісіз. Exhibition soğanı. Bu Exhibition soğanının kilosu 40 so'm mu? Bir штука 40 so'm mu? İsəmisiz? Kilosu. Qimmat түгел икән. Менә бәяләре. Монда тәкъдим ителгән. Ничек булды бу ел уңаш? Уңаш әйбәт булды. Елдагыча? Елдагыча. Киләсез алалармы соң? Аланы үтә сатабыз. Молодцы, конечно. Проверенный товар дигәндәй, ел сайын белгән кеше килеп ала. Кабаклары да, субханалла.